Hürmetli dostlar, bugün Üfe қаласында зур фестиваль тамаша, Team TV festivali. Tatar sahnesi yıldızları bir sahnede bulacak. Aytыңыз әлі, kimni көрерге деп келдіңіз? Қайсы артистларны? Қайшан алдыңыз билеттерін сатып? 2 ай алдан. Концертларын яратасыз ма? Қайсы артистларны көбірек яратасыз? Татар эстрадасынан барсында. Күтіп аласыз енді? Күтіп алабыз. Қайсы артистларны көрерге келдіңіз? Бүгінгі сахнеде? Вообще келгені Ришат Батуллинді көрген, мағыл юг екен бүгін. Опада ешеміз. Татар концертларына еш барасыз ма? Йөрейбіз. Біз бүтін үшін бірге көресіміз келді, міне шunu үшін концерт көсәліп алдық шекілі. Келіп көрерге. Татар артистларының концертларын күтіп аласыз ма? Бірге яратамыз. Соңғы тапқыр қойшан болдыңыз? Біз кемдегенде болдық. Икеде болдық. Икене концертында болдық. Ландышты Матчановны яратабыз, Фирдус Тимаевны яратабыз, Тахировны яратабыз. Нәрсен әйткәндә, шынап та безнең туган ягыбыз, Уфа, Башкортстан, безгә шынап та тулкынлышта, тулкынландыра, мондый мероприятиеларда чыгыш ясау. Билетлар бик тиз таралган икәнбез беләбез шулай. Һәм бүген бернигә карамастан, тамашачылар шатланып киләчәкләр. Бу вакыйга, бу бик матур вакыйга, бәлки ул чынлап та беренче тапкыр үткәрелеп, соңгы тапкыр булмас дип өметләнәбез. Киләчәктә безнең ике республика арасындагы эстрада, сәнгать арасындагы араларны тагында ягынайтып, баетып, матурлап җибәрә торган күренешне китерик. Бүгінгі бәйрәмгә сезне күрелешеңгә кемнәр киләчәк икән? Мені күрелешеңгә минем тормыш иптәшем бүген залда булачак. Ул инде барыбер бит бер өйдә мин бер төрле сәхнәдән икенче төрлерәк, шуңа күрә икенче төрлерәк дигәндә ул анда артистлар гәлем. Шуннан юк, миннән дә бигрәк миңа калса барыбер TMTV премиясын тулысынча карарга киләләр дип уйлыйм. Аерым көннәрдә түгел, миңа калса бу проект тулысынча миндер игътибар җәлеп итте. Ул бит һәркемнең концертына баралар сайлап. Шуннан уртак ниндер концертлар була, анда инде сайлап киләләр. Ә менә бу TMTV премиясының Уфада үткәрелүе үзен инде бер вакыйга, һәм шуңа кызыксынып күпләр тулысынча карарга киләләр дип уйлыйм. Дулкынлану бармы? Дулкынлану һәр вакыт бар, Аллага шөкер. Мин шуңа шатланам. Дулкынлану бар, бүген дә бар, хәзер дә бар, чөнки мин 15 минуттан чыгачакмын сәхнәгә, дулкынланып чыгам. Шуңа шатланып торам һаман. Сезнең шуның хәле матур костюмыгыз, әйтәләр бу костюмны сез махсус бүгенге чарага тиктергәнсез дип, дөресме? Дөрес әйткәндә бу яңа костюм һәм мин аны озак кына саклап тордым, нәкъ TMTV премиясында киеп чыгармын. Sen boyunla sen dağlarına aşışlara benim içeride başlar ki olmalarına gitsen doğranlardan çiğdemleri bakımdan yaşayan bir canlarıyla Башкорт сәхнәсендә чыгыш ясаячаксың. Казанда күп чыгыш ясадың. Сизәсеңме нидә дә булса психологик факторны? Беренче Татарстан мине бик матур итеп кабул итте. Беренче бу концертта Татарстанда башланды. Но Башкортстан ул минем туган ерем. Монда дуслар, тугандар, монда әлбәттә мин күбеген беләм. Барында белеп торам, Уфага ничек бөтә улицаларда беләм, райондарды, Казанда матур дип кабул иткәннәр өчен зур рәхмәт. Мин ике калага яшәгән, Башкортстанда ва Татарстанда. 50% тегендә яшәгән, 50% монда. Шуның өчен. Ә менә бүгенге концертка сине күрелешең генә киләчәкме? Кемең дә булса син әйттең, миннән танышларым килә дип. Кемнәр киләчәк? Ну, килергә тиешләр, әлбәттә ул минем әсәем, минем мама. Тормыш иптәшең хатыны киләме? Так, киләме икән?
Обязательно киле. Ул килде минем бергә. Бет Казандан Башкортстанга бергә килдек. Һәм инде бүгенге көндә ләүкилә бергә. Килде елмаеп яшәгән. Матур йырлар тыңлап яшәгән. Кайгыһыз яшәгән һәм инде бәхетле булады. Рәхмәт. Hürmetli Üfür halkı. Aynı alkışlar alayım. Biz yukarılaşlar deyip bugün itemleşmiş ki hazır şın ekskluziv TMTV premisi tarihinde birinci mertebe biz Tataristan'dan, Kozan'dan koşulduk bugün Başkırstan'a zıva kalasınlar. Bizde bugün dedir yoma tesirler, çünkü Başkırstan'da bizden bu premide işlegenimiz yok edi. Yoma lokasiya, yoma kişiler, yoma tamaşaçılar falan bu. Üzünden züller istetler, günü de bir nişik turu kildim resmi. Ne nitip uyurdu, issi de tügül. Bulutlar da şıltırını şimdi yoğuşlarına işler için havadır işler. Hayırlı kişiler, krem kiyinip de koygansız. Kızıl kilemden kızıl külmekler bile çıkarga isepmeler. Şulay da buladım hele. Bugün sahneden indi jırlarını işitirge bulacak. Elbette men kızımның jırı bilen çıgam, ayda jırın boşkarılman olabilse bek dulkınlanam. Şunday zıl konsertda men bitinde özümni his etem, qaydı bilen birge çıgam dep. Әйбәт, шәп, энергичный, алар безнең белән без алар белән бер дулкында, алар безнең белән бер дулкында шундый рәхәт җылы атмосфера. Монда килгән саен киләс килеп тора, тамашачыларны сүз белән әйтеп бетерерлек түгел. Алар супер. Менә безнең дә алып баручылар буларак, әймә дөресен әйткәндә, эфир тамашачысы белән без Баймакта йөзгән кебек йөзәбез. Шундый рәхәт, шундый җылы, мәгел сәхнәгә шасына килеп тора. Татарстан Республикасының атказанган артисты Рифат Зарипов. Бик жылы каршы ала артистларны. Казанда да шулай, шуңа күрә
Biz kunakçıl halk, Başkırtıstan halkı da bir kunakçıl. Dolkunlanasыңмы? Әлегә дулкынлану хисе юк. Булай сәхнәгә чыккач, әлбәттә, бераз дулкынлану хисе булачак, чөнки бүген минем премьера. Kişi cihazında damadına